Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганиева. Бүгенге программада Әлмәт укучылары шәһәр майданы янындагы территорияны тәртипкә китерделәр. Урта һәм өлкән сыйныф укучылары эко-квестлар үттеләр. 8 үзенчәлекле бала мәктәпкә укырга керде. Дай-5 белем бирү үзәгендә яңа ресурс классы ачылды. Әлмәт хоккейчылары интернат мәктәпкә хәйрия акционы ярдәме белән алынган бүләкләрне тапшырдылар. Акцион Нефтяник һәм Акбарс командаларының матчы вакытында узды. Әлмәт укучылары шәһәр майданы янындагы территорияны тәртипкә китерделәр. Урта һәм өлкән сыйныф укучылары эко-квест үттеләр. Аның максаты шәһәрне чүп-чардан чистарту. Һәр класс командасына 10 капчык бирелде. Yol итү базасына 21-нче мәктәп укучылары килде. Уку йорты өчен мондый рәсми булмаган очрашулар сирәк күренеш түгел. Учитель в школе с детьми – это же совершенно другая обстановка. А дети на природе или где-то, они ведут себя по-другому. Это возможности узнать друг друга получше. Поэтому мы предложили вот так именно массово, для того, чтобы дети пообщались. Это все-таки наставничество, когда старший класс смотрит за младшим. Олылары да кешеләре дә башланыр алдыннан сафка тезелделәр. Һәр сыйныф командасы шүп җыяр өчен 10 капчык алды. Укучыларга шәһәр майданы янындагы территорияны чистартырга кирәк иде. Ботаклар һәм яфраклар арасында иң популяр шүп-чар шешәләр булды. Только стекла? Ну, я салфетку еще нашла. Нелли Карбанова 6-нчы сыйныфта укый. Кыз иҗат итәргә һәм бүләкләр бүләк итәргә ярата. Еш кына ике шөгыле дә бергә кушыла. Президентлар белән Нелли якыннарын сөендерә. Обычно я что-то леплю из глины, но бывает, я что-нибудь там мастеру поделки какие-нибудь. А из того, что ты видела, например, листья, ветки, могли бы стать черческой поделки? Да. А что бы ты из них сделала? Не знаю, ну можно будет сделать какую-нибудь картинку, например, котика там. Рамазан Харисовка бу эштә катнашырга әнисе тәкъдим итте. Пыяладан тыш малай тирә-юньдә бик күп тәмәке төпчекләре дә күрде. Ни өчен нәкъ менә бу шүпнең монда популяр булуын егет гади генә итеп аңлатты. Отдыхающих много, отдыхают. Укучылар эшне намус белән башкарып чыктылар. Җыелган шешәләрдән алюминий банкалардан тыш токталар һәм агач рамнар да табып алып чыктылар. Яшүсмерләр шүп-чар җыйган арада укытучылар һәм ата-аналар сый өстәле әзерләделәр. 8 үзенчәлекле бала мәктәпкә укырга китте. Дай-5 белем бирү үзәгендә яңа ресурс классы ачылды. Эшне педагоглар һәм ата-аналар үзләре алып бара. Ну вот же, все вкусно закончилось. Михаил Мешков үзенчәлекле бала. Анда аутизм, коммуникация белән проблемалар булу аркасында ул өйдә белем алган. Бүген Миша Дай-5 инклюзив мәктәбенең ресурс классында шөгыльләнә. Считаю, что любой ребенок заслуживает того, чтобы быть полноценным гражданином. И благодаря вот таким ресурсным классам, таким школам, где очень позитивно относятся и к форме обучения, и к нашим детям, я думаю, что можно этого достичь. Мешковлар гаиләсендә 2 бала, улының үз эшендә аерма барлыгын, әнисе малайга ел ярым булганда аңлый. Сургуттан гаилә Уфага күчеп килә һәм табибларга йөрү башлана. 4 яшендә үк диагнозны раслыйлар. Алар күрше республикада махсус класслар барлыгын белгәннәр һәм яңадан күченергә карар кылганнар. Они все любознательные такие дети, очень. Им нравится общаться с нормотипичными детьми. И вообще, значит, он у меня постоянно, даже вот вечером, я хочу в школу. Ему нравится, ему хочется, ему надо выходить куда-то. Диана Макеева да үзенчәлекле бала әнисе һәм ресурс классы педагогы. 5 яшендә улының аутизмын ачыклаганнар. Грантта җиңү нәтиҗәсендә Костя гадәти класста укый. Диана улына һәм башка шундый ук балаларга ярдәм итү өчен дефектологка укыган. Родитель проходит, наверное, все пути принятия. Вот, то есть, что нужно, как нужно действовать, пытается помочь своему ребенку, это самая основа, вот, и делает все возможное для этого. Помогая, наверное, только родитель может помочь своему ребенку в первую очередь. Ата-аналар ярдәм сорап проект кураторы Оксана Голубевга мөрәҗәгать иткәннәр.
Ләкин өстәмә педагогларсыз балаларны кабул итү мөмкин түгел иде. Ул вакытта алар нефтчеләрнең энергия добра грантына гариза биргәннәр һәм отканнар. Ачылган тагын бер ресурс сыйныфы үз эшендә үзенчәлекләре булган тагын 8 балага социализацияләнергә мөмкинлек бирде. С каждым годом растет потребность организации особых образовательных условий для таких детей. И наша школа не может полностью закрыть эту проблему, потому что наш ресурс в любом случае ограничен. Такой класс должен быть организован в каждой школе города, чтобы любой ребенок по месту жительства мог пойти в свою школу, которая находится рядом, и получить там те образовательные условия, которые для него должны быть созданы по нашему закону. Грант проектны үз ишенә өстәмә курслар ала. Бу кулинария, адаптив физкультура, кул эшләре, үзенчәлекле балаларның ата-аналары өчен онлайн курс булдырганнар. Онда ата-аналар үз балаларын дөрес аралашырга өйрәтә. Но самая главная движущая сила – это родители. Бу инде мәгариф үзәге базасында 4-нче инклюзив мәйданчык. Бүген ресурс сыйныфында 34 бала укый. Әлмәт хоккейчылары мәктәп-интернатка хәйрия аукционы акчасына сатып алынган бүләкләрне тапшырдылар. Аукцион Акбарс һәм Нефтяник матчы вакытында узды. Артур Әхтәмов майкасын сатудан чыккан акчалар ярдәмгә китте. Ул плей-офф 2024-нең иң яхшы уенчысы булды. Акчаны хәйриячелеккә җибәргәннәр. 2 планшет һәм аудиоколонка сатып алганнар. Бүләкләрне рус акташына сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен мәктәп-интернатка тапшырдылар. Кергәндә делегацияны плакатлар белән өлкән сыйныф укучылары төркеме каршы алды. Евгений Киселев сатып алынган техниканы тапшырды. Ә балалар хоккейчыларның шешенү бүлмәсендә урнаштырылучы плакат тапшырдылар. Бөгелмәдә самолет ұшып кету полосасыннан 100 метрга чыгып киткән. Бу аны утырткан вакытта була. Авиалайнер иясе Санкт-Петербург дәүләт граждан авиациясының университеты. Экипаж уку учышын башкарган. Бортта 2 кеше булган. Зыян күрүчеләр юк. Самолетка бераз зыян килгән. Халакәт шартлары билгеләнә. Транспорт прокуратурасы учышларның куркынычсызлыгы турындагы законнарны үтәүне тикшерә. Ямаш авылы янындагы күперне ачтылар. Узган көздә рус акташыннан Ямаш авылына кадәр аны төзекләндерү эшләренә яптылар. Вакытлыча параллель рәвештә урап узу юлы ачылды. Быел яз көне җирле халык безгә проблемалары белән мөрәҗәгать итте. Вакытлыча җимерелгән агач өслекле күпер куркыныч тудыра диелгән иде. Ул вакытта ЮВТ-24 сюжетыннан соң аны алыштырганнар. Хәзер исә әйләнгеч юлны алдылар, чөнки төп күпер эшли. Зәй фатирында 42 яшьлек ир-ат гәүдәсен тапканнар. Фаҗигать нәтиҗәсендә ул баш сөяге мие шәрәхәтләре алган. Әлеге хәлгә 2 зәйленең дә катнышы бар. Шикләнүчеләрнең берсенә 25, икенчесенә 20 яшь. Алар үз гаебен танып күрсәтмәләр бирделәр. Шулай ук шикләнүчеләр фатирдан ноутбук һәм Bluetooth колонка урлаганнар. Җинаять эше кузгалтылган. Баулы сатучысы каракны тоткан. Пионер урамында ул шикләнүчене куып тота һәм тоткарлый. Бу хәл җирле халыкның телефон камерасына эләккән. Баулылар хәбәр иткәнчә, тоткарлаган кеше каршылык күрсәтмәгән. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.